Бүгін Қозан өзегі милли жырмынға көмілді, урамнардан бизелген отларыбызды елға бір гіне тапқыр шулай бошқала, халқыбыздың бик бұрынғы хәмәліде яраты бошқарыла тұрған юласына қошыла. Қойдадыр оны сабан туйға сүргі жию дейлер, қойдадыр сүрен салу, қойдадыр бүлек тапшыру. Нешіккені оталмасын, ол бейремге әзірлікті оңлаты, миллетінің қунақшылығын көрсеті һәм әлбәтті ботырларға хұрмет білгісі болып тұра. Бүгін дүрт жигулі оат шәһәрінің дүрт урынынан қозғалды һәм 2 сағаттан олар Камал театры қоршындағы майданда ұшырашты. 5 жыл давамында шәһәрдә үтелә торган традиция катнашучыларның төрле милләттән булуы һәм республика рәисенең бүләге турында Инзилә Хусаинова. Сөлгі жиям көрегіз. Қозан Кремлі бүгін шоугыр келіп тұрды. Ураннар татар мұңына көмілген, отлар шигулі сілгілер білән бизелген, кішілер милли киімнерден. Бұл манзараны көріп, қунақлар һәм туристлар тоқтала. Фотоға түшелер һәм түшірелер. Һәм мұнда біреу дә биемеше кетмей. 12-14 айфоны өзіңіз ойнатырсыз. Тілек білән қабыл етіп алыңыз, пожалуйста. Бірінші тоқталыш Сейімбеке манарасы һәм республика рәйсі резиденциясы. Рүстәм Миңнеханов исеменнән сабан төбүләген алып чыгалар. Рәйеснең эшләр идарәчесе Мөслих Сиддыйков телефоннар тапшыра. Бүләк белән сөендергән өчен 3 тапкыр рәхмәт әйтеп биетәләр. Йоласы шундый. Кул Шәриф мәчете, ресторан, музей хезмәткәрләре бүләкләр әзерләгән. Шәкшәк, уенчыклар, мендәрләр, хәтта велосипед. Бу матур йоланы Казанда инде 5-нче ел уздыралар. Авылда шикелле бу традиция обычно есик ясыйлар. Безгә дә бүген без аны Казанда күрсәтәбез, ничек булырга тиеш ул. Сабан туй һәрбер татарның йөрәк түрендә яши. Казан мэриясе, министрлыклар, төрле оешма вәкилләре дә күчтән эш белән каршы ала. Кызлар, туташлар бергәннәр буларны шигеп. Өлкән буын яшь якларга кайтып килгән кебек булдык ди. Элегрәк алар сабан туй батырларына дип кулъяулык шиккән. Бүләк җыючы егетләргә тапшырганнар һәм шушы егетләргә исемнәрен кулакларына әйткәннәр, шушы егеткә тапшыра әле дип. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры каршында 2-нче тукталыш. Монда чын сабан туй бәйрәме оештырганнар. Капчык киеп тә сикрәләр, шүлмәк тә ваталар. Шушы сәхнәдә үз бүләген Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева тапшырды. Ул милли киемнән килгән, бәйрәм белән котларга дип кунаклар арасыннан да татар костюмындагы нәни кызны алып чыкты. С праздником! Дәүләт советыннан, татар конгрессыннан да бүләк тапшырдылар. Республиканың Татмедиа агентлыгы һәм Айдар Сәлим Гәрәев исеменнән 5 журналга бушлай язылу мөмкинлеген бүләк иттеләр. Сабан туйның иң тапкыр, иң акыллы ярышчыларга ирештерелсен иде. Аннары җигүле атлар бер үк вакытта Туган авылым комплексы һәм Иске татар бистәсеннән кузгалды. Авылларда сабан туйына бүләк җыю ел сайын узан. Хәзер бу матур күренеш башкалада да күркәм гадәткә әйләнде. Менә шулай җигүле атларга утырып, гармуннар уйнап, җырлап, биеп халыкның күңелен күрәләр. Башкала кунаклары таң калып карап тора. Иске татар бистәсендә Мәрҗани һәм Апанай мәчетеннән бүләккә түбәтәйләр, шиккән сөлге, дини китаплар бүләк иттеләр. Бит инде безнең атлар белән җәяүле булса да урамнарга узып барганда кемдер чыгара, кем чиккән яулыклар, Казан сөлгеләрен дә түбәтәй белән сәме. Иске Казан префектурасы хезмәткәрләре микродулкынлы мич алып чыкты. Шәһәрдә күрсәтәсе килә балалар өчен. Безнең балалар бәрбер күпләр авыллары юк, шуны күрсен өчен. Казан үзәгендәге ресторан хезмәткәрләре милли киемнәрдән каршылый. Шәһәр халкы да сабан туена бүләк әзерләгән. Яулыга алып килеп бәйләп куйдым әле бер күчтән әчитеп авылдан алып килгән сандыктан элекке. Шулай алар Казан үзәгенә әйләнеп Камал театрына килеп җитте. Монда бүләк җыючыларның үзләрен бүләк көтә иде. Театр артистлары сәхнәдәге иң классик әсәрләрнең берсе Зәңгәршәлдән үзек күрсәтте. Халкыбызның үлмәс Зәңгәршәленнән истәлек булсын. Әлбәттә, бүләккә дә алардан Зәңгәршәл иде. Камаллыларның бу традициясенә дә инде берничә ел. Иртәгә бүләкләр Казан сабан туенда уеннарда катнашучыларны сөендерәчәк. Инзилә Хусаинова, Ләйсән Сәетов, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы.